Эфирда Отна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез. 20 май җомга киче бүген. Узып баручы Отна алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгында бер сыердан тәүлегенә 40 килограмм сөт савалар. Яшь иҗатчылар көтеп алган серле каләм бәйгесе быел да журналистикага гашык укучыларны бергә җыйды. Тимершыкта мәктәп питомнигына нигез салынды. Бүген әлеге хуҗалыкта һәр сыердан тәүлегенә 40 килограмм сөт савып алалар. Таналар тәүлегенә 1000 граммнан артык үсеш бирә. Эшчеләр эшкә велосипедка утырып, я машинада килә. Сүзебез Мөхәммәтшин крестьян фермер хуҗалыгы турында. Бу хакта тулырак Әлфия Мөбәрәкова сөйләр. Мөхәммәтшин фермер хуҗалыгына барып кайттык. Андагы хезмәт шартлары белән таныштык. Терлекчелек фермасы биләмәсендәге чисталыкка, торактлардагы тәртипкә исебез китеп карап йөрдек. Эшнең комплекслы алып барылуы да гаҗәпләндерде. Ничек буларның барсына да җитешәләр дә акча таба икән булар дип уйладык. Хуҗалык җитәкчесе Зөфәр Зиннатович Мөхәммәтшин безне соңгы вакытта ирешелгән уңышлар белән таныштырды. Biz инде соңгы елларда бик күп төзелешләр алып барабыз. Гомумән без төзелешләрне элек алып бардык, инде хәзер дә алып барабыз. Менә 21 елда без шушы фермаларны төзегән идек инде. Монда 400 башка инде бу даилне зал белән. 22 һәм 23 елда инде менә безнең каршыда торганнарын төзедек. Шулай итеп, яңа торактар төзегән саен тирлек саны арта инде. Безнең инде кайчандыр 430 баш савым сыер бар иде. Бүген инде без 800-гә җиттек. Елны бетергәндә инде без уже 900 савым сыерга чыгарга планлаштырып торабыз. Шуның өчен инде менә без быел яз көне яңадан 200 башлык торак төзи башладык. Даилне зал белән, саву залы белән инде. Без аны инде сентябрь башларына эшләп бетергә планлаштырабыз. Һәм инде шуңа хәзер маллар туплый башладык. Ул торак төзелеп бетеп, әзер булуга инде аны мал белән тутырырга. Шулай итмәгәндә бит инде ул торакны төзеп кую гына түгел, аның ичендә малы булырга тиеш, малы продукция бирергә тиеш, ул продукция сатылып, акча кертергә тиеш. Ягъни төзелешкә киткән акчаны ул кайтара да башларга тиеш. Әгәр дә инде без аны сентябрьгә төзеп битереп, киләсе елга гына да мал тутыра алсак, бу инде бер дә файдалы булмасы. Без шуңа күрә инде менә алдан күреп инде төзелешне башлаганда ук инде аңа маллар да әзерли башладык. Моның өчен инде үзебезнең таналарны, бозаулаган таналарны әзерләйбез шушы торакка. Әйе, хуҗалык җитәкчесенең эшне оста оештыруга сәләте бик көчле. Ул узак еллар дәвамында тупланган тәҗрибә нәтиҗәсе. Узган ел мисал өчен без 72,5 миллион сумга яңа техникалар алдык. 75 миллион сумга төзелеш эшләре алып бардык. Быел да инде 100 миллион сумга төзелеш эшләре планлаштырабыз. Менә бу 200 башлы торак һәм аның савым залы инде. Шулай ук лагуна эшләп ятабыз менә. Анда 25 мең кубометр сыек тиресе сыяшак инде. Лек безнең берәү бар инде 18 меңгә. Ул тулды. Менә хәзер яңадан берсе кирәк. Шулай ук 3 сенаж базасы эшләргә җыенабыз. Материаллары кайтты, менә җитешергә генә кирәк. Эш күп, Аллага шөкер. Бөтен төзелеш эшләре быел 100 миллионнан артып китер дип уйлыйбыз. Шуның өстенә яңадан бер 40 миллион сумлык әле техникада алырга планлаштырабыз. Әлбәттә, мондый зур эшләрне башкару өчен зур акчалар кирәк. Ә акчаны мул продукция җитештереп кенә табып була. Хуҗалыкта бүгенге көндә 800 баш савым сыер исәпләнә. Шунысы куанычлы, сыерлардан бүген тәүлеккә 40 килограмм сөт савып алалар. Без хәзерге вакытта без даилне залда, бу безнең хуҗалыкның йөрәге дип әйтсәк була. Без монда сөт җитештерәбез. Бу көндә менә бу торакта гына без 40 литр якын сөт савабыз бер сыердан. Көненә почти 15 тонна бу торактан савыла, ә көненә без җибәрәбез уртача 32 тонна сөт реализациягә. Сөт җитештерүдә коллективтагы һәркем намуслы хезмәтен куя. Сыер савуны биредә тулысы белән үзбәк милләтеннән булган ир-егетләрнең кулына тапшырганнар. Менә 10 елдан артык инде эшлиләр икән. Ышанычлы һәм намуслы эшләре өчен яратабыз диләр җитәкчеләр аларны. Үзләре дә мал-туарны бик үз күреп тәрбиялиләр. Мул сөт бирүче сыерларга гына күз тимәсен. Бер сауганда уже менә 21 литр биреп бара. Әле савым бетмәде. Безнең хуҗалыкта бүгенге көндә 60 литрга якын сөт бирүче мал 20 баш бар. 1-2 баш безнең малар 74-73 литр бирәләр. Уртача безнең 40 литр бuna бүгенге көнгә. Бер савым сыерына.
Her firmada şilek degen bir yok indi. Bana biz her birinci to есть ikinci dayilni zalda turabız. Bizning dayilni zallar ekan, bunisi ikinci nomerlisi. Süt turdan tur indi kile холодильникка. Onda kelganda suv bilan ol suvutila. 8-10 gradusga kimi sigir jiliminden çıkan süt. Bunda холодильникта suvutib bitiriladi, mashinalarga tuyala indi. Mana kun sayin bunda birsi 10 tonnalı холодильник, anda indi 11 tonna süt siyah. Bulay 10 deb yazılsa da, mınsı 4 tonnalı, mınsına 4,5 kira. Şuşu холодильникlar kun sayın tulayındı. Turaklarga azık kirtu, olarni mal aldına kitiru, tulusınca texnika bilen başkarıla. Firmada her texnika saat tili kibik tügel işli. İştep qaraşatabız, 2 litrdan indi. Bulay eybet indi, dostatu işliybiz, Züfer abilarga, Feritke, Yıldarga big zor rahmet. Nerse nitsen degen alar big eybet kişiler indi. Şuna göre başka jerde minip çıkıp işlegenim yok indi. Menen neçe yıl mında işlem indi. 2 bala üstürebiz, 20'de mında işli damir. Brigadir indi, zapravkada da işli mine. Rizede bile sileşken arada turakını kuzetem. Kora güzeli, nindi şistalık hem tertip biri de bir ortak eybirde kurmezsin. Onları buzavlarının yatır urunları da göz yavun alırlık. Tonalar terbiyelev şegiline Zahiduline indi 14 yıl şuşa hizmette. Men 2 turakta iş alıp baram. Men de indi suğa çıkandan alıp buzavlar hem de ügüzge qoplatqança hadle qoralam. 2 turakta birinci turağımda 151 baş mal, bu üstteki turağımda 172 baş mal qarala bugünkü gündə. İş saatleri nesi gerek? İş saatlerim Allah'a şükür Züfer abinin bir qaşanda qarşı kelgeni yok. Balanı sadikka qaldırğaç kilem. 7'de 20'de mında işləgəç ol yeterek kite. Men 7'de kilem, anları 10'da iş bitirip qaytam. Yaڭatın 12'de kilem de 4-nji yartaga tagın balanı sadiktan alırga qaytam. Mallar türlü ayda türlüçe, kilo 100, kilo 200'ge hatlı bulğаны бар. Oşatırga bir qoşanda ozaq təmli birler bitmey bizde. Kombi kurmalarını, gel tuzlarını yolatırga ap qaytıp turalar. Bir nəşəgə də üzüklük yok, Allah'a şükür. Təmli aşıylar, şuna göre eybət üsələr. Temli aşılar, şuna da üsüş eybet diyor. Mal tuvarını yaratıp qararga, köngel berip işlerge, nozga kömerge kerek şul. Mal qaylar da kişilerinin жылы qaraşın sizip tura. Bizim bu Karbat Center, biz bunda 6-7 türlü rasyon yasayız. Bu yaş buzavlar, soğum sıyırları, toşlangan sıyırlarga azık hazırlayız. Gününe bizim bunda 60 tonna azık hazırlanı. Her bir madde uşanıp kire, tüp tügül kire. Buradan alıp sinajga hatlı her birisi uşanıp kire bizim bunda. Bu alıp traktorga salabız dağın, her bir trakka salıp çıkabız. Bizim bunda 3 kişi işley. Birisi furaj tarta, pogрузчикта bizim salıp tura azıkны, hem pritsep bilen traktor, ol azık salıp tura. Muhammedşin Kristiyan firma hocaligında tüzülüş işleri de girli. Soğum sıyırlarına tağın 2 turak tüzülüp kile. Endi turaklarını tüzü üçün barlıq tüzülüş materyalları da koytarıp koyulgan. Jiri hasterlengen, turakını tüzü üçün karkasları işlengen. Muhammedşin Kristiyan firma hocaligında planyorkalar ötkerilmey. Olar indi köpten, süzden işke küçken. Soңғы neticeге qarab hizmet hakkı alalar. Buсы eң suyundirgeni. Züfer abi Muhammedşin bile savbulaşıp qaytır yolga çıktık. Mınday ılpat jetekşi yanından bik köp мәгълүмат alıp gitesin şul. Уңышлар yoldaş bulsun özlerine. Узган җомгада Сабантуй мәдәни спорт комплексында булачак яшь журналистлар һәм аларның остазлары очрашты. Биредә быел 17нче тапкыр оештырылган Серле каләм иҗат бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Җиңүчеләргә бүләкләр тапшырылды. Алга таба бу хакта тулырак әйтеп сөйләрбез. Яш буында әдәбият һәм сәнгатькә карата кызыксыну уяту, балаларда туган якны ярату һәм аңа карата горурлык хисләре тәрбияләү, яшьләргә һөнәр сайлау өчен юнәлеш бирү, шулай ук яшь талантларны барлау һәм аларның сәләтен үстерүне максат итеп куйган бәйге озын гомерле булуы белән үк игътибарга лаек. Казан Федераль университетының милли һәм глобаль медиа чаралары кафедрасы мөдире, Россиянең атказанган югары мәктәп хезмәткәре, Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, филология фәннәре докторы, профессор Васил Захит улы
Гарифуллин исемендәге бәйгедә ел сайын Саба районы укучылары һәм яшьләреннән тыш Балташ, Теләше, Орша, Этнә, Мамадыш, Күкмара районнарында да укучылар һәм яшьләр катнашалар. Быел бәйгедә бөек җиңүнең 80 еллыгы һәм ватанны саклаучылар елы уңаеннан хәтерлибез, горурланабыз. Туган җиребезгә мәдхия җырлаучы, күңелдә туган як, яшьләргә һөнәр сайлауга этәргеч булучы һөнәрләрнең төрлесе бар һәм көн кадагында булган сорау, интернетсыз яшәү мөмкинме номинацияларында 80-гә якын эш каралган. Республикадагы журналистларның яраткан остазы Уасыл Гарифуллин ел сайын серле каләм бәйгесен йомаклауда үзе дә катнаша, фикерләре белән уртаклаша. Шушы һөнәрне үзләштермәгән кеше дә бүген барыбер журналист күнекмәләренә ия булырга тиеш бүгенге көндә. Үзен күрсәтә белергә тиеш, анда социаль селтәрләрдә, төрле мәйданчыкларда үзенең эшен күрсәтә белергә тиеш. Шуңа күрә бу күнекмәләр, мин әйтер идем, бөтен кеше өчен дә кирәк бүгенге көндә, яшьләр өчен бигрәк тә. Инде теге һөнәрне үзләштергән журналистлар, алар әлбәттә күп түгел, ләкин аның күп булмаганда әле үз һөнәрендә барысы да эшләми, ни өчен дигәндә, кызганычка каршы журналист һөнәре бүгенге көндә бик нык социаль яктан якланган дип әйтеп булмый. Бу инде хезмәт хаклары белән дә бәйле, югары булмавы, башка мәсьәләләр, матди ягында беренче чиратта аның статусын барыбер дә күп сөйлибез инде без ул турыда, журналистларның статусын күтәрү турында, аны социаль яктан яклау турында, хезмәт хакларын, гонорарларны күтәрү турында кызганыч, менә бу мәсьәлә әле проблема булып кала. Шуңа күрә инде яхшы һөнәр ияләре дә, сәләтле журналистлар да кайберләре инде китәләр. Алар ерак китми әлбәттә. Алар шушы өлкә белән бәйле, әйтик, мәсәлән, пресс-службалар бүгенге көндә бик актив, һәрбер оешмада, һәрбер undый учреждениедә аларда хезмәт хаклары әйбәтрәк булгач, алар инде шушы өлкәндә сайлый. Һәм сез әйткәнчә блогерлык белән акча эшләүчеләр дә бар. Шактый ул киремле өлкә булып китте. Кайбер темалар буенча дип әйтик инде. Һәрхәлдә проблемалар бар әлбәттә, ләкин журналистикага омтылучы яшьләр күп. Һәм без инде конкурсларны күрәбез. Булуын журналистларны хәзер бездә генә әзерләмиләр. Университетның югары журналистик мәктәбендә, журфагында гына түгел. Безнең Ислам институтында бар журналистик бүлеге. Аннары безнең коллегалар университетта филологлар әзерләүче, укытучылар әзерләүче бүлектә дә журналист күнекмәләрен өйрәтәләр. Шуңа күрә андый үзәкләр дә артты бүгенге көндә. Ләкин аңа да карамастан конкурслар бар һәм без көтәбез. Быел безгә күпләп килерләр дип, ни өчен дигәндә, безнең бюджет урыннарыбыз бар. Бюджет урыннарыбыз безнең нәкъ менә милли журналистика юнәлешен сайлаучылар өчен, татар журналистлары өчен һәм бу шушы өлкәне яклауның бер күрсәткече инде. Безнең татар журналистлары әзерләү өлкәсен яклау университет тарафыннан без бик рәхмәтле. Һәм менә мондый конкурслар әлбәттә ул инде шушы безнең журналистика бүлекләренә абитуриентлар җәлеп итү ягыннан да бик нәтиҗәле, бик файдалы. Соңгы елларда укырга килүчеләр арасында безнең менә төрле журналист бәйгеләре, шул исәптән серле каләм Сабада уза торган конкурс аша узган студентлар бар. Һәм алар иң актив, уңышлы эшләүче укучы студентлар дип әйтер идем мин. Районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов бәйгедә җиңүчеләрне тәбрикләү тантанасында әлеге бәйгенең зур тарихы бар. Ел сайын без аны Казан шәһәреннән кайткан профессор, доцентларыбыз белән бергәләп үткәрәбез. Рәхмәт аларга диде. Якташыбыз Казан федераль университеты доценты, Шәһри Казан газетасының бүлек редакторы Рәсимә Галиева да бу бәйгегә һәрчак тугры. Шәһри Казан газетасы журналистлары Дилбәр Гарифуллина, Гөлнур Шәрәфиева мастер-класста үзләренең эш тәҗрибәләре белән уртаклашып, журналистка хас сыйфатлар, газета укучыны җәлеп итәрлек баш исем сайлау турында сөйләделәр. Рус телендә нәшер ителүче Идел журналының шеф-мөхәррире, Чо Гуглит татар кызы проекты авторы Динара Зинатова журналистика һәм блогинг темасына мастер-класс үткәреп, журналист һәм блогер булуның үзенчәлекләрен күрсәтте. Серле каләм иҗат бәйгесе җиңүчеләрен бүләкләүдә Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Саба дулкыннары телерадио
радиокомпаниясы директоры Эльфия Мөбәрәкова, Саба таңнары газетасы мөхәррире Рөстәм Исмәгыйлев, Яшьлек яшьләр үзәге директоры Дилүс Закиров катнаштылар һәм һәр номинация буенча җиңүчеләрне котладылар. 12 яшьтән 35 яшькә кадәрге катнашучыларны берләштергән бәйге җиңүчеләре арасында төрле район укучылары бар иде. Райондашларыбыз шигъри күңелле Алиса Гыймадиева һәм Илзия Гафиятова сөйләгән шигырьләрдә бәйрәмгә ям һәм аерым мәгънә өстәде. Бәйрәмнең иң күңелле мизгеле Гран-при иясен игълан итү булды. Бөек җиңүнең 80 еллыгына, ватанны саклаучылар елына багышланган һәм филология фәннәре докторы профессор Васил Гарифуллин исемендәге Серле каләм 2025 бәйгесенең быелгы Гран-при иясе булып Саба гимназиясының 11 сыйныф укучысы Камил Кәримов танылды. Әлеге конкурста мин хәтерлибез һәм горурланабыз дигән номинациядә катнаштым. Әлеге номинация сугыш турында, безнең каһарманнарыбыз турында истәлек саклар өчен юнәлгән номинация булып бара. Мин инде үзем видеографияга якын эш белән шөгыльләнеп, үземнең эшне җибәрдем. Быел инде минем имтиханнар бирә торган ел булгач, артык андый конкурсларда катнашырга вакытым да булмады, арам да булмады, ләкин менә ел ахырында 2-3 конкурста катнаштым. Үземә миңа СММ һәм видео белән бәйле эш якынрак дип саныйм. Җиңүчеләргә исә дипломнар һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. Узган атнада Тимершык урта мәктәбенә Казан аграр университеты профессоры, Россиянең һәм Татарстанның ат казанган урманчысы Харис Мусин килде. Биредә районда беренчеләрдән булып мәктәп питомнигына нигез салынды. Тимершык урта мәктәбендә район мәктәпләре, балалар бакчалары җитәкчеләре тирә-юньне яшелләндерү, балаларга кече яшьтән экологик тәрбия бирү турында фикер алыштылар, тәҗрибә уртаклаштылар. Казан аграр университеты профессоры Харис Мусин белән бергәләп семинарда катнашучылар мәктәп янында кедр, туй, миләш кебек декоратив агачлар утырттылар. Кайбер агач орлыклары махсус технологияны саклап теплицага да чәчелде. Өрәңге, пирамидаль туй, сәрви акация, карагай, кедр, боярышник, миләш орлыклары тиздән тишелерләр дип көтелә. Галим Харис Гайнетдин улы һәр эшне җентекләп аңлатты. Гомумән бу эш алга таба да аның контролендә булачак. Ул үзе тиешле вакыт аралыгы саен килеп эшнең барышы белән танышачак. Районның җитәкчелегенең соравын исәпкә алып, Тимершык мәктәбенең коллективы белән берлектә Саба районы мәгариф бүлегенең ярдәме белән Тимершык мәктәбендә зәвыклы, декоративный, бездә табигый шартларда үсми һәм үсәлә торган агачларга питомник булдырдык. Без бүген монда утырттык 8 төрле агач. Бу агачларның берсе дә бездә үсмей һәм шулай ук 9 төрле агачны теплицага чәчтек. Бу эшне эшләгәндә безгә булышты мәктәп коллективы, укучылар, алар ярдәмендә. Бу укучылар инде бүген күңелләренә агач, җиргә агач орлыгына сипмәделәр. Күңелләренә яхшылыкка, табигатькә карашка омтылышларын күрсәтеп, бу туфракка орлык чәчтеләр. Үзләренең күңелләренә дә орлык сиптеләр әле. Утырткан агачлар даган, алар бит инде бу агачны мәңге менә без утырткан агач дип гасырлардан гасырларга үзләренең оныкларына, балаларына сөйләячәкләр. Агач утыртуның менә шундый мәгънәлекләре бар. Әйтергә кирәк, сезнең районның җитәкчелеге бүген көндә нәрсә теләй? Менә шундый мәктәп урманчылыкларында һәр берсендә дәгән шушындай питомник булдыруны күз алдында тотты. Без моны эшләп караганыбыз бар. Бүтән районнарда менә хәзер инде бик активный гына кириштек. Саба районында, Саба җирлегендә дип әйтергә кирәк. Бүгенге менә бу чара әйтергә кирәк, семинар формасында булды бу. Без монда бүтән мәктәп укытучыларын район җыган, бүтән мәктәп урманчылыгының җитәкчеләре килгәннәр, районның руководствосы да җитәкчелеге катнашты. Лесозларда нәрсә эшлиләр? Шушы кышны
мәктәп урманчылыкларында эшләячәкләр, Алла бирсә. Тимершик урта мәктәбе декоратив агач куаклар үстерүгә район мәктәпләре арасында беренче булып алынды. Шуңа күрә сораулар да булмый калмас. Мәктәп директоры Айдар Кәрамов: "Без урман хуҗалыгы буенча галимнәр, шул исәптән Харис Мусин белән дә даими элемтәдә булачакбыз" ди. Менә Аллага тапшырып, бүген беренче тапкыр инде бу районда безнең директорлар һәм мәктәп урманчылыгы җитәкчеләре катнашында шушындай әйтик күрсәтмә семинар дип әйтик инде, өйрәнү булды инде. Менә агач үстерү буенча инде бу орлыктан үстерү, үзен үсә башлаган агачны утыртып үстерү инде менә шәп карыйбыз инде Аллага тапшырып. Бүгеннән инде мәктәбебез яңа юнәлештә эшли башлый инде, шушы агач утырту юнәлешендә. Менә бөтен нечкәлекләрен аңлатып, күрсәтеп китте инде безнең Казаннан килгән Харис Ганетдинович. Ул аның сөйләгәнчә, аның өйрәткәнчә эшләргә кирәк була инде. Без алар белән гел шулай элемтәдә торачакбыз инде, хәбәрдар. Туып килеп чыккан туган сорауларны алар белән киңәшләшеп, бергә эшлисе була. Бу көннәрдә мәктәп янына утыртылган агачлар матур гына төпләнеп, яшәреп киләләр. Теплицага утыртылган орлыкларны тиздән тишелеп чыгарлар дип көтәләр. Мәктәп питомниклары тирә-юнебезне яшелләндерүдә, укучыларга экологик тәрбия бирүдә бик зур ярдәмчеләр булачак. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясының Приморье Татарстан тарихын бергә язабыз дип аталган телекүпер оештыруы хакында сезгә кыскача мәгълүмат биреп үткән идек инде. Әлеге зур вакыйгадан тулырак репортажны карарга чакырабыз. Узган гасырның 30-40 елларында Ирак көнчыгышка күмер рудникларында эшләү өчен күпләп кешеләрне җибәрә башлыйлар. Алай гына да түгел, безнең якларда яшәүче хәлле гаиләләрне Владивостокка раскулачивать итәләр. Анда китүчеләр нәкъ Россияны күтәрү өчен тимер рудникларында эшләргә тиеш булалар. Шактыйлары шул якларда яшәп кала. Гомер уза. Инде ул гаиләләрдә үскән балаларның балалары да үсеп җитә. Ирак көнчыгышта безнең Татарстаннан киткән татарлар күпләп яши. Соба районы кешеләре дә бар. Приморье крайының Находка шәһәрендә күзгә күренми торган җепләр проекты эшләп килә. Аның җитәкчесе татар кызы Камилә Глытина. Камилә ханым Татарстанның Соба һәм Орша районнарыннан китеп, шул якларда төпләнеп калган кешеләрнең нәсел җепләрен эзләү белән шөгыльләнә. Май айының матур бер көнендә Находка, Владивосток, Партизанск шәһәрләре һәм Татарстанның Соба, Орша районының музей хезмәткәрләре, тарихны өйрәнүчеләр, журналистлар бер сулышта булып телекүпердә очраштылар. Телекүперне Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров ачып җибәрде. Аннары барлык җыелучыларга Приморье крайының Туган ил татар-башкорт иҗтимагый оешмасы рәисе, Приморье крайының иҗтимагый палата әгъзасы, безнең якташыбыз тумышы белән Кукмара районыннан булган Нуретдин Садретдинов мөрәҗәгать итте. Орша һәм Соба районы тарихчылары һәм журналистлары сүз алып, сәламләүләрен әйттеләр. Телемуста катнашучылар үз халкының героик үткәне хакында тарихи хәтерне саклауның мөһимлеге хакында сөйләштеләр. Ә буыннар арасындагы заман бәйләнешен ничек югалтмаска кирәклеге хакында сөйләделәр. Юлбаттан Садыйковлар нәселенең Соба районындагы туганнары белән җылы дулкынландыргыч очрашуы телекүпернең иң югары ноктасы булгандыр мөгаен. Югалган элемтәне торгызуга Илдар Сафин һәм аның якташлары ярдәм итә. Безнең өчен тарих укытучысы буларак тарихи очрашу булды. Менә беренче тапкыр безнең океан ягындагы милләттәшләребез белән, ватандашларыбыз белән очрашу булды. Шунысы да тагын бик безнең өчен шундай хисләр тудырды инде, чөнки безнең Юлбат Тәнеке авылыннан 30 елларда без аны Вервовка дип бит инде, шуның буенча киткән гаиләләр. Без анда шул гаиләләр белән очраштык. Менә Юлбат авылыннан без Мансуров Фидаиллар гаиләсенә менгәнек, аның тормыш иптәшен һәм ике кызын һәм шушы нәселнең дәвамчылары Мөхәммәд Садыйк инде ул. Biz аны Биктимирдан башлап 1802-дән үзенең балалары белән киткән. Шушында шул дәвамчыларның нәшелчәсе Юлбатта туктаган, ләкин шул тармакның дәвамчылары, ике тармак дәвамчысы бүген Юлбатта яши. Берсе аның Фатихова инде Мансурова инде, кыз фамилиясе Фатихова инҗеләрнеке, ул бүген катнашмады инде. Менә ниләрнең Фидаилнеке Мансуров Фидаилнең хатыны
Дания ханым һәм ике кызы. Теге яктан шул буының туганнары килгәни, оныклары килгәни, алар очрашып, бер-берсе белән аралаштылар, сәламләштеләр, бер-берсен кунакка чакырдылар. Алар монда кайтабыз диләр инде, кайчандыр күп елларлык кайтканнары да булган икән. Аннан инде иң беренче тапшыруның башында без Альфия Алимҗанова белән телерадио компания директоры Саба район представить иттек бит инде. Саба район турында кыска гына мин презентациялар белән 5 минут вакыт бирелгән безгә. Шул 5 минут вакыт эчендә Саба район күрсәтергә кирәк. Мин барып чыкты дип уйлыйм инде. Приморье Находкадан инде ул аның үзәк китапханәсеннән алар да күбрәк шул темада сүз алып бардылар. Һәм инде Арча районы бигрәк тә колледждан аның директоры һәм андагы тарихчылар үз районнарын шулай ук монда сәламләп сүзе белән чыктылар безнең район шикелле. Аннан аерым чыгышлар белән чыктылар. Менә шулай дип бик шундай дулкынландыргыч булды. Аннан тагын шуны гына әйтеп китим инде, минем төп темаларның берсе тагын Юлбат сугыш елларында мин моны үзебезнең 2014 елны чыккан Юлбатым, Янбулатым китабы буенча әзерләгән чыгышны Бик Ватан сугышына ничә кеше киткән, ничәсен соң кайткан, барлык авылларны анда презентация таблицалап күрсәттек без. Аннар инде сугыш темасына язылган истәлекләр, документлар дигәннән менә шулай ук безнекеләр фотография бар. Бик Ватан сугышына сугышка озаталар. Инде икенче көнне үк сугышка китүнең 23 июнь көнне үк андагы гаиләләрен үзенең хатыннары, туганнары үзләренең гаиләләрен сугышка озатырга килгәннәр. Шушы сугышка китүчеләрнең 5 кешенең берсе генә исен әйләнеп кайткан. Ул Хазиев Миннубай абый. Менә алар турында да сөйләдек. Аннан безнең Тенекидән Багаев Ислам абый турында, безнең полковник, кадровый офицер, 3 тапкыр Советлар Союзы герой исеменә тәкъдим ителә, кызганыч ул аны ала алмый. Аның бар 7 ордены, 15 медале. Аннан минем әти шулай ук Тенекидән Бик Ватан сугышында катнашкан Кызыл Йолдыз ордены белән бүләкләнгән. Менә шушындай истәлекләр белән бардык. Ул вакытта сакланып калган фотографияларны сугыш ветераннарын күрсәттек һәм сугыштан язган тагын 100 фалан кешесенең хатын, аның эштәлеге белән кыска гына таныштырдык. Аннан безнең авылдан Хазиева Рашида апа, аның кызы бүген Юлбатта мәктәбендә инглиз теле укыта. Мәҗитова Рамзия уларны китап чыкканда тапшырган иде. Көндәлеген. Менә ул көндәлек язып барган. Сугышка кемнәр киткән, ничек булган, икмәк бәяләре күпме, һәм шушындай бик кызыклы без аны китапка куйган иде. Шулар белән кыскача гына таныштырдык. Билгеле вакыт кыска инде, 5 генә минут бит. Шул өлештә без таныштырырга итәргә өлгердек. Мин бу телемоста беренче мәртәбә катнашам. Бик күңелле булды. Ерактагы туганнар белән күрештек. Кунакларга чакырыштык. Мин шулай ерактагы нәсел җипләребез бар икән, бик шатланам. Очрашырга язсын. Мин үзем дә апрель аенда Владивосток шәһәрендә һәм Приморье краеның авыл шәһәрләрендә әти эзләре буйлап йөреп кайттым. Тарихны белү ул һәркемгә дә кирәк һәм кызыклы. Телекүпер тамам, аның дәвамы әле булачак. Ерак көнчыгышка китеп, шул якларда төпләнеп калган якташларны эзләү дәвам итә. Орташ, Тенеки, Юлбат, Юсуфалан һәм башка авылларда яшәүчеләрдән хәбәрләр көтәбез. Атна информацион программасын дәвам итәбез. Хәзер Теләче районы яңалыклары белән таныштырырбыз. Мәгълүм булганча 13-18 май көннәрендә башкалабыз Казанда Россия Ислам дөньясы Казан форум халыкара икътисади форумы булып узды. Әлеге чарага күп кенә илләрдән Россия төбәкләреннән вәкилләр катнашты. 19 май көнне Үзбәкстан Республикасы делегатлары Теләче районына кунакка килде һәм биредәге яшәеш белән якыннан танышты. Алар Эшмәкәр Рифкат Шафиковның туган авыл комплексында Август Теләче фирмасының Сименә заводында, ЛМР Плас сәнәгать мәйданчыгында, Теләче сөт май комбинатында һәм Сәгыйд Гыниятуллин фермерлык хуҗалыгында булдылар. Шулай ук кунаклар район предприятиеләрендә эшләүче Үзбәкстан гражданнары белән аралаштылар. Кунакларны Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фәтхуллин озатып йөрде. Ахырдан җитәкчелек белән хезмәттәшлек итү хакында фикерләштеләр.
Узган җомгада Теләче үзәк ял паркында изгелек чәчәге акциясе оештырылды. Чара Теләчедә урнашкан ярдәмләшеп яши гуманитар ярдәм җыю штабы әгъзалары тарафыннан бүгенге көндә махсус хәрби операциядә булган хәрбиләргә ярдәм кирәк-яраклары туплау өчен үткәрелде. Мәдәният йорты каршында оештырылган бу ярминкәгә нинди генә матур чәчәкләр, гөлләр алып килмәгән иде теләчелеләр. Күз камашырлык, рәхәтләнеп сойлап ал да кайтып утыр. Бик күп кеше үсентеләр алып килеп, үзләре дә буш кул белән кайтып китмәделәр. Теләчелеләр генә түгел, авылларда яшәүчеләр дә актив катнашты. Һәркемгә Аллаһның рәхмәте булсын дигән рәхмәт сүзләрен җиткерә волонтерлар. Ә инде ярминкәдә барлыгы 80 мең сум акча җыелган. Бу суммага сугышта илебезне саклаучыларга кирәк булган әйберләр алыначак. Шулай ук Теләче районында эшләп килүче оешмалар да фронтка ярдәм итүдә бик актив катнашалар. Мәгариф учреждениеләре дә бу изге эштән читтә калмый. Әйтик, Теләчедәге 2нче номерлы Кояшкай балалар бакчасы балалары махсус хәрби операциядәге егетләргә ярдәм йөзеннән акция оештырып чәчәк орлыклары сатканнар һәм 5350 сум акча эшләгәннәр. Бу акчалата ярдәмне һәм гигиена кирәк-яраклары алып, алар үзләре шәхсән штабка китергәннәр. Әлбәттә, балаларга бу эшне башкарырга әти-әниләре, тәрбиячеләр ярдәм иткән. Волонтерлар аларның барысына да зур рәхмәт сүзләрен җиткерәләр. Ярминкә барышын күзәтергә Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Гыйльван улы Фәтхуллин да килде. Бигрәк тә балаларның да бу эшкә битараф булмаулары сөендерде аны. Моның өчен әти-әниләргә, тәрбиячеләргә шиксез рәхмәтен белдерде ул. Без дә солдат абыйларга булышырга килдек. Садикта әти-әниләргә орлыклар саттык та, шул акчаларга инде әйберләр сакларга кирәк-яраклар алдык. Шуларны алып килдек бүген. Изге эшләр, безнең абыйларыбыз, Давид, әсиләребез исән сау кайтсыннар. Сугыш тизрәк бетсен. Ахырдан балалар белән бергә күмәкләшеп истәлек фотосына да төштеләр. 17 май көнне Теләче стадионында Украинада махсус хәрби операция вакытында һәлак булган ефрейтор Кириллов Олег Анатольевич истәлегенә багышланган форпост отрядлары арасында спартакиада булып узды. Әлеге хәбәребез тапшыруыбызның безнең геройлар ватан сагында сәхифәсендә урын алыр. Ярышларны ачу тантанасында Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фәтхуллин, башкарма комитет җитәкчесе Илнур Хамидуллин, Теләче районы эчке эшләр бүлеге начальнигы, полиция майоры Илнар Зиннатуллин, хәрби тәэмин итү төркеме командиры урынбасары Мансур Агурак, 3674 номерлы хәрби часть командиры подполковник Эдуард Панкратов, майор Максим Китанин, Ватан сакчылары фондының район бүлеге социаль кураторы Айдар Галимҗанов, Олекның әтисе Анатолий Иванович белән әнисе Римма Александровна, хәләл җефете Екатерина Валерьевна һәм кызы катнашты. Чараны үзенең истәлекләре белән уртаклашып муниципаль район башлыгы Айрат Фәтхуллин ачып җибәрде. Огромное спасибо, во-первых, родителям. Воспитали тяжело, конечно, сегодня говорит какие-то слова. Я прекрасно помню, когда в школе работал еще, Олег Анатольевич был примером среди учеников. Он был спортивным, хорошо учился среди своих одноклассников, был примером, отличником. И вот сегодня боевые товарищи, его коллеги тоже принимают участие. Он же перед Родиной выполнял свой воинский долг. Біз һәрбір үзебезнең якташларыбызга, авылдашларыбызга мәңге бурычлы. Барыбызның бар теләк, тизрәк бу сугыш бетсен, егетләребез безнең арага кайтсын. Кириллов Олег Анатольевич кебек менә егетләребез, шушындый егетләребез, алар безнең күп районыбызда, без аларны һәрберсендә быелгысы елда мы планируем, Эдуард Валерьевич, в этом году планируем, Аллах верса, построить обелиск, памятник в Центральном районном парке села Тюлящи, райцентре. Поэтому сегодня сделали проект, и мы должны построить, увековечить наших героев, воинов,
Әлбәттә, геройларга мәңгелек дан. Ә инде участникам соревнования, нашим ученикам желаю успехов. Шулай ук башка рәсми затлар һәм Олегның әтисе Анатолий Иванович та чыгыш ясады. Алга таба ефрейтор Кириллов Олег Анатольевич хөрмәтенә 1 минутлык тынлык игълан ителде. Олег Теләче районы Олы Савырыш авылында туып үсә. Олы Миша урта мәктәбендә белем ала. Район халкы, мәктәп укучылары геройны һәр вакыт исләрендә тоталар, балалар аның кылган батырлыгы үрнәгендә тәрбияләнәләр. Барс отрядының 20 еллыгы уңаеннан муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллинга рәхмәт хаты һәм медаль тапшырылды. Спартакиадада укучылар турникта тартылу, куллар белән җирдән этелү, пневматик мылтыктан ату, ераклыкка граната ыргыту, вакытка АКМ-74 автоматын сүтеп җыю, йөгерү, аркан тарту кебек төрләрдә көч сынаштылар. Командалар беренчелегендә беренче урынны Баландыш төп мәктәбе укучылары яулады һәм күчмә флагка лаек булды. Икенче һәм өченче урыннарда Алан белән Аланырсы урта мәктәбе укучылары урнашты. Иң мавыктыргыч һәм киеренке ярышларның берсе булган аркан тарту ярышында беренче урынны Үзәк урта мәктәбе укучылары яулады. Икенче һәм өченче урынга Шәткә белән Олы Мәтәскә урта мәктәбе укучылары лаек булды. Районыбыз яңалыклары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Узган атна ахырында яшьләр үзәге Шикша авыл җирлеге белән берлектә яңа төзекләндерелгән заманча спорт мәйданчыгы ачылу уңаеннан яшьләр өчен яшьлек патриотик марафонын үткәрде. Алдагы сюжетка күз салыйк. Очрашуны Шикша авыл җирлеге башлыгы Радик Хайретдинов һәм яшьләр үзәге директоры Дилүз Закиров башлап җибәрде. Бу көнне мәйданга волейбол спортын сөюче яшьләр, балалар һәм яшь гаиләләр җыелды. Волейбол мәйданчыгында Сатыш, Иштуган, Тимершык һәм Шикша авыл җирлекләре волейболчылары иптәшләрчә матчта очраштылар. Шул ук вакытта хоккей тартмасында балалар өчен күңелле уеннар оештырылды. Җитезлектә, тизлектә көч сынашкан һәр балага татлы күчтәнәчләр таратылды. Волейбол турнирына килгәндә Бигәнә авыл яшьләре абсолют җиңүне яулады. Тимершык авыл яшьләре 2нче урынны алды, ә Шикша яшьләре 3нче урынга лаек булды. Барлык катнашучыларны һәм җиңүчеләрне Саба районы яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов дипломнар һәм акчалата призлар белән бүләкләде. Яшьләр өчен оештырылган очрашу заманча биюләр белән төгәлләнде. Саба спорт комплексында узган шимбәдә самбо көрәше буенча ачык республика турниры үтте. Анда республиканың район һәм шәһәрләреннән, Россия төбәкләреннән килгән самбочылар көч сынашты. Яшүсмер малайлар һәм кызлар арасында узучы әлеге турнир Татарстанның атказанган тренеры СССРның спорт устасы Мөдәрис Галимуллинның якты истәлегенә багышланып оештырылды. Ул үзенең 45 ел гомерен яшь буынга самбо көрәше серләрен өйрәтүгә юнәлдергән. Берничә буын спорт мастерларын тәрбияләгән. Турнирның ачылу тантанасында 130дан артык спортчы, районның яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов, Олимп спорт мәктәбе һәм спорт комплекс директоры Рифат Хисамов, Мөдәрис Галимуллинның хезмәттәшләре, гаиләсе катнашты. Выразить огромные слова благодарности администрации Сабинского района во главе Раиса Галевича Миниханова, также администрации спортивного корпуса, спорткомитета, спортшколы. Очень отрадно из года в год видеть команды, которые поддерживают, приезжают, разделяют с нами праздник самбо. Хочу выразить благодарность также родителям, которые привели именно самбо, ребят. Ведь самбо — это наш российский вид спорта. В наше, можно сказать, немирное время этот вид спорта развивает, укрепляет, воспитывает патриотизм в детях, в наших защитниках. Низкий поклон, конечно, ребятам, кто сейчас на СВО защищает нас. Ребятам хочу пожелать хорошей борьбы, уважения друг к другу. И пусть победит сильнейший. Спасибо большое.
Әлеге тантанага махсус хәрби операциядан кыска вакытлы ялга кайткан Саба Алим спорт мәктәбе тренеры Марат Гарипов та чакырылган иде. Рифат Хисамов коллектив исеменнән аңа сәламәтлек, тизрәк сугыш тәмамланып яңадан үз эшенә әйләнеп кайтуын теләде һәм бүләкләр тапшырды. Үз чиратында Марат Гарипов та үз фикерләрен җиткерде. Я уже год и 7 месяцев прохожу службу в специальной военной операции. Хочу выразить всем огромное спасибо нашим землякам. Очень сильно помогаете, подспорье очень большое. Да? Сегодня вот пригласили, наградили. Всем большое спасибо. Очень много спонсоров, которые реально помогают. Иногда видим вот эту подарки, сабинскую вот эту вот елочку, там мешочки какие-то. О, говорю, это же моя родина. Всем очень приятно и очень здорово. Көрәш 2 келәмдә алып барылды. Аларда Байлар Сабасыннан, Кукмара районыннан, Казан, Алабуга, Нурлат, Яшелүзән, Әлмәт, Чистай, Булгар, Самара шәһәрләреннән 2011, 2013, 2008, 10 елгы яшүсмер егетләр һәм кызлар көч сынашты. Егетләр 35 килограммнан алып 71 килограмм авырлыкларда, кызлар 34-тән алып 37 килограммда көрәштә. Алим спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләр, Шәмәрдән егетләре һәм кызлары да бу турнирда яхшы нәтиҗәләр күрсәтте. 54 килограммда Арсен Хисаметдинов 3-нче, 59 килограммда Самир Гыйбадуллин 3-нче, 34 килограммда Аделя Нигъмаджанова 2-нче, 37 килограммда Амалия Нәҗмиева шулай ук 2-нче, 53 килограммда Султан Насыйбуллин 2-нче һәм 64 килограммда Тимур Юсупов 3-нче призлы урыннарны алуга ирештеләр. Җиңүчеләр грамота, медаль һәм акчалата бүләкләргә ия булдылар. Мөдәррис Галимуллинның эше бүген дә дәвам итә. Аның укучылары хәзер үзләре тренерлар һәм уңышларга да ирешәләр. Остазларының алымнарын укучыларына өйрәтәләр. Аның истәлегенә булган ачык республика турниры 8-нче тапкыр оештырылды. Картинг узышларының 2025 ел сезоны старт алды. 16-18 май көннәрендә Байлар Сабасы быелның беренче картинг ярышларын кабул итте. Аргама картодромында спортчылар республика беренчелегенә узышты. Стриж пилот 125А, 125Б классларында 30-нчы кубок һәм Татарстан Республикасы беренчелеге, Восход классында 26-нчы Татарстан Республикасы кубогы, Honda JX200, Honda JX270 юниор классларында 5-нче Татарстан Республикасы беренчелеге ярышлары Татарстан район һәм шәһәрләрендә шөгыльләнүче картингчыларын җыйды. Саба, Балтач, Лениногорск, Казан, Чаллыдан барлыгы 180 спортчы узышларда катнашты. Көннәрдә бик уңай, кояшлы һәм җылы турды. Спортчыларның да кәефләре күтәренке иде һәм барысы да көтеп алган ярышларда җиңү теләге белән узышты. Нәтиҗәләр Сабалылар өчен дә куанырлык булды. Сабадагы Алим спорт мәктәбендә тәрбияләнүчеләр яхшы әзерлек күрсәтеп призлы урыннар алдылар. Татарстан Республикасы беренчелегендә Стриж классында Фидан Шаһиев 2-нче, Рәсим Юсупҗанов 4-нче, Татарстан Республикасы кубогында 125Б классында Рәмзил Юсупҗанов 4-нче урыннарны яуладылар. Татарстан Республикасы беренчелегендә 125А классында Данис Насыйбуллин 1-нче, Артур Гәрәев 3-нче урыннарга, Татарстан Республикасы беренчелегендә пилот классында Данис Насыйбуллин 1-нче урынга лаек булды. Татарстан Республикасы кубогында Восход классында Илнар Галимов 1-нче урынны, Динар Даминов 2-нче урынны яулады. Команда беренчелегендә исә Торнадо 1 командасы 1-нче, Торнадо 2 командасы 4-нче урыннарны алуга иреште. Спортчыларны ярышларга тренер-укытучылар Илгиз Насыйбуллин, Рафил Исрафилов һәм механик Азат Юсуповлар әзерләде. Уку елы ахырына якынлашты. Иртәгә 24 май шимбә көнне мәктәпләрдә соңгы кыңгыраулар чыңлаячак. Соңгы кыңгырау мәктәп елларына бәйле бу бәйрәмнең кабатланмас хатирәләрен, дулкынландыргыч мизгелләрен кайсыбыз гына кадерләп йөрәк турында йөртми икән дә, кайсыбыз гына җитәкләп белем дөньясына алып кергән беренче укытучыларын, кыңгыраулы мәктәп елларын сагынып искә алмый икән. Бу уку елында Саба районы мәктәпләрен 11 сыйныфны 143 укучы, 9 сыйныфны 353 егет-кыз тамамлый. Алда бердәм һәм төп дәүләт имтиханнары. Укучыларга бу җаваплы көннәрендә зур уңышлар телибез. Атна информацион программасында бүген менә шундый яңалык хәбәрләр иде. Кичләрегез, ялларыгыз файдалы һәм тыныч үтсен. Исән сау булыгыз.